Бара керектер. Ни өчен менә миңа татар халкында Муса Җәлил образы дигәндә Ренат абый сез күз алдына килеп басасыз. Менә ул чыннан да күп кенә кешеләрдә шулайдыр ул. Менә сезнең фикерегезчә, менә без инде фильмда турында сөйләшәбез, монда Муса Җәлил шәхесе турында да татар халкында аны уйнарлык һәм чын мәгънәсендә шул федераль дәрәҗәдә булсын, дөнья күләм дәрәҗәсе турында әле бәлки сөйләшү иртәрәктер. Менә кем булырга тиеш ул? Миңа калса барыбер Мусаны барыбер татар кешесе уйнарга тиеш аны. Аның бит аның рухы, аның ул аңлашылырга тиеш. Теге фильмдә бит ул бөтенләй аңлашылмады. Менә әйтәләр бит хәзер. Муса сүз булды теге вакытларда менә бик Муса бит ул предатель булган дигән сүзләр булды. Предательнең башын кисәләр мен янда. Аны күккә күтәрә немец ул вакытта. Предатель булса, ул бит герой, чын герой, зур каһарман да герой бит. Менә белмим инде, мен аны кем уйнарга тиеш, аны бик авыр эзләргә кирәк, табарга кирәк. Лаеклы кандидатлар бармы безнең мәсәлән Татарстанда? Менә кемнәрне күрәсез? Бәлки ул артист түгелдер, бәлки ул инженердер. Аны бит хәзер бит теге артист уйнау не обязательно. Кастинглар үткәрә. Әйе. Кастинглар үткәрә, аны бит бар, татарлар бар, алар үзләрен Кырым татары бар, Нугайы бар. Кино шундый нәрсә бит ул. Аша ул аны ни кино способлары белән. Ул менә шуңа күрә белмим инде, булай менә хәзер әйтеп булмый, менә бу кеше уйнарга тиеш. Конкрет исемен атап булмый. Булмый, татар кешесе уйнарга тиештер. Татар кеше уйнарга тиеш дип саныйм мин. Монда аңлашыла бит әле, каршылыклар да булырга мөмкин. Монда